Оренбург шәһәреннән чыгып барам мен, авыл ягына китеп барам. Менә монда татар җире, яңгырый. Менә минем теге без 10 бала үстек. 2 кыз, 8 малай. Шунын бер апамыз Казакстанда торганга күрә 3 баласы, 2 кызы белән кызы Казакка чыкты кияүгә, улы берсе Казак кызын алды. Шунда калдылар алар, бер аның малайы монда анасы белән шунда күчеп килде дә шул. Хәзер инде менә алар бүген бер энемнән авылда шәһәр янында йортыны, яңа йортына садака бирә, Коръән укыта, шуңа күрә җыйналдылар Казакстаннан, хатта Урал өлкәсеннән, Көнбатыш Казакстаннан килделәр. Казак кияү шул теге. Инде ул утыра гел урысча, я казакча, урысча, я казакча сөйли. Кайгыра. Балалар ди бездә ди туган казак телендә сөйләшәсе килми ди, менә шулай. Гел ди менә телебез бетеп барабыз шулай ди. Шул мен әйтәм, бездә дә шулай. Кызганычка каршы менә бездә бигрәк тә әйтә, без бер мәктәпне калды шәһәрдә, шул Урал шәһәрендә, җаек ягъни. Мен инде хәзерге вакытта дисәм, бездә бит Чаллы шәһәрендә 250 мең татарга бер мәктәпне калды ни барсы. Бездә дә шулай дисәм, юк, мен әйтәм ди, СССР чорындагы. Вот шулай менә хәзер. Алар ди күбесе ди тырышалар, алды бик ни ди. Бездә ди мөлк, власть, во власти ягъни бар ди, ниләр ди. Җитәкчеләр ди анда бездә ди, урысларны алганнар ди, алар казак телен белә, казак телендә яхшы сөйләшә, шуңа күрә ди казак егетләренә үрнәк булсын дип ди. Үрнәк булсын дип шул казак егетләренә, кызларына ди, шуңа күрә менә җитәкчеләрне урысча сөйләшкәннәрне алалар эшкә ди. Мен әйтәм, дөрес тә ул шулай булырга кирәк инде алар. Сөйли безне казаклар ди. Бәлән бай нихәтле халык бар, Кытайда бар ди. Мен әйтәм, алар теге Уралман дип әйтәләр, шулдыр бәлки. Тагы җирләрдә бик күп ди. Анда тагы Германиядә вакытында теге СССР таркалганда алар Германияга киткәндә, шулар ди хәзер ди кайтып ди монда ди яңадан ди үзенең туган якларына кайталар ди, сагынып ди, менә шунда торалар ди. Берсе ди әйткән ди, менә ди мин дә вафат булсам, җирләгез казак җырын җырлатып ди, ул үзе әллә ул анда ни алман, ягъни нимеш апасы, әллә кем икән, шулай әйтә, имеш, мине менә казак җыры белән дип яңгырап шулай узатыгыз дигән ахыргы юлга. Шуңа күрә аны Ютубта хатта бар шундый ди. Шул күрсәткәннәр ди. Менә шул әкрен халыкта кызыксына, халыгы, төрле милләт кешеләре, вәкилләре кызыксына казак теле белән ди, шул инде тырыша, инде гел утыра, казакча бер вакытта әйткән, мин ди гаиләдә әйттем ди балаларга, әйдәгез, я казак телендә теләсәгез, татар телендә, анагыз телендә сөйләшегез, шулай дип. Инде мин аны шундый кыю кеше икән, мен әйтәм, менә шуны мин бигрәк тә хаксыз диләр, хатта кыйммәт шулар булыр, мен әйтәм, ценны урысча әйтмешли. Әгәр дә мин аны сөйләтсәм, мен әйтәм, ул инде камерага сөйләгәнне курка, инде узган елны ул килгәч Татарстанда шул урыс әйтә, сел на любимого конька ди, шул татарча сөйли башлагач, казакча шул теге тел буенда кайгырып, мен аны әкрен алдым да камераны теге нәрсә урысча әйтәләр, ваза для фруктов, шунда тегә куйдым да төшергән булып шуны. Ул инде шуннан күреп, син ди минем әйткәнне язасың, шулай дип курка башлады. Менә шундый кыю кеше түгел инде ул. Утырганда менә кыю, шунда гел куркып тора. Мен әйтәм, ни зыяны бар, син бит камерада, кадрда юк, мәсәлән, син кем икәнен әйтмим. Юк, менә Лукашенконы ди Ютубта куйганнар, хатта ул түгел, аның сүрәтен, йөзен куйганнар, аның тавышы белән имеш нәрсә. Менә мин уйлап торам, не кирәк? Син кем итәләр минем? Мен әйтәм, син бигрәк инде теге куркыныч, куркак күзе. Шуннан килеп, инде
үзе мустақил илдән килеп үз телендә шунда әйтергә була бит. Менә мин таләп итәм кешеләр туган телен белсен дип. Юк, ул менә шулай котышып, куркып, мен әйтәм, менә шул кайсылар шулай кыю камерага мен әйтәм, нәрсәсе бар, ул бит син канунны бозмыйсың, канун буенча сөйлисең, фикерләрең белән уртаклашасың. Менә чит илгә барабыз, мәсәлән, без анда хакыбыз бар сөйләргә. Әнә мин хатта Молдовада, Гагаузида бер Төркиядән килгән икәү бар парламент депутаты. Берсенә сорау биргән, ул тотынды, менә кайсы вакытта була бит, урыс әйтә, наступил на любимую мозоль, шул кебек. Бу я әйтәләр, у кого что болит, тот о том и говорит. Шуңа күрә ул тотынган иде. Менә сөйләргә, менә Татарстанда ди шулай тел ягыннан, тел мәсьәләсе турында сөйләп китте, үзен кайгыру турында менә шундый кызганычка каршы менә шулай дип әйтте. Җәмәгать, без Оренбургдан чыкмаган икән, шул вакытта Оренбург чите булып чыккан икән ул. Менә шул инде сөйләп китте шул. Мин анда интернетка куйдым инде. Тора ул шунда Төркия депутаты Татарстандагы татар теле хәле хакында сөйләп ята менә. Шул уртаклашу кирәк һәр чакта да. Шул менә Гагаус халкына барабыз, алар бик артык нитмиләр инде. Кайгырмыйлар кайсы вакытта менә телебез бетә дип кызганычка каршы. Алар инде Молдова телендә хатта беләс килмиләр. Ни урысча сөйләшәләр, бик кыю үзләре тоталар. Менә бер интернетта күргән идем, килгән Молдованан инде анда дәүләт теле, гаишник. Буларга Молдова телендә сорау бирә, булар инде аңламыйбыз дип, беләсен, аңладык, нинди телдә сөйләшкән булган белән шундый мизгилләр дә була хатта. Инде алар менә бар укытучылары, мен әйтәм, юк, мен аларга әйтәм, телегезне саклагыз, мен әйтәм. Сездә бит шундый телегез бар, үз ана теле. Алар инде китаплар да бар, ана теле дигән, ана теле татлы бал дип, хатта шундый сүзне әйтемдә бар халыкта икән. Анда бер танылган бер шундый мәгърифәтче инде миңа шул бүләк итте китабын миңа 5-нче, 6-нчы сыйныфның китабын миңа шулай язып биреп җибәрде. Шуннан карамастан исләр китми, алар бүтән телләрдә тырышалар сөйләшергә. Менә Башнефть менә рекламада чыктыларга, мәсәлән, менә күрдегезме, бездә Татарстанда сирәк эшри, әмма шунда да эшри инде менә шул Чаллы шәһәрендә, мәсәлән, педагогия университеты янына китеп барганда, Тукталыш янында шунда Башнефтьнең ни бар инде. Шундый нәрсә дип әйтәләр, автозаправка. Мин әйтәс килә, мин аны тегел Молдова хакында сөйләдем, шунда Молдовадан киттем, кунак булгач Украинага киттем шунда. Анда ни татар бунары, аннан алдыннан Болгар дигән шул ынтымал нинди шәһәр бар шунда. Шул теге дәүләт чиген узып киткәч, шул ук бер шатлык өстеннән шатлык дип әйтәләр бит. Радость шул кебек инде бу Украина дәүләтенә мине керттеләр дип, беләсезме инде 14 елдан башлап нинди шартлар инде туды инде. Шуңа күрә узып киткәндә инде узып киттек дип шатлансам, шул ук уң яктан Татнефтьнең ничә ел дәверендә мин хатта 20-нчы елларга хәтле Одесса ягына барганда Татнефтьнең шундый заправкасы бар иде менә. Менә шундый кызык нәрсәләр анда ул якларда. Анда әле вакытында 60 яшь, 14-нче елдан соң 60 яшь тулмаган кешеләр булса ди, аларны имеш кертергә ярамый, тик чакыру кагаз буенча гына дип язганнар иде, шундый канун чыккан ди. Мин анда барам, ул чакыру кагазы беләсезме, 1-2-3 атнамы бер айга гына тик эшләп тора, соңгы вакыты чыга. Икенчедән ул безнең акча белән ул вакытта 800, хәзер инде 1,5 мең булгандыр безнең акча белән шулай түләргә кирәк. Мин килеп төшәм, алар минем паспортны карый, әле 60, ул вакытта әле 60 ел тулышы, ничә ел әле бар көтергә. Шунда инде карап тора, янында хатын-кыз шул теге погоннары бар, шул якларда дәүләтләрне эшләп төсе,
әйтә тегенәргә әйдә җибәрик, анарга бит инде була бара була бит инде. Менә күрдегезме ничек ачык карыйлар шул кайсы вакытта ни кешегә ничектер симпатия дип әйтәләр шуны кебек. Менә шул хатта шундый да була ул. Ни кешене рәнҗетми килгән инде кунак дип килгән кемгә киләсме икән? Туганнарым, ике бер туганым бар. Инде хәзер кызганычка каршы берәү генә калды. Ул 37 елгы полковник милиция в отставке. Аларда полиция юк. Милиция шул ни инде шунарга кунакка киләм ди. Ул хатта бар анда золотые страницы Украины дигән шунда китапта аның не бар, телефоны бар. Мин 2004 елнымы Киевта теге оранжевый революцияга шунда катнашкан идем. Шунда инде Одессага барам, акаян мен әйтәм, табыргаларны инде интернетка кирдем дә шунда язган Украинаның алтын битләре дигән. Шунда таптым телефонын, өйдәге телефонны шуна шалтыраттым да инде. Мазаклама әйттем, мен әйтәм, абый, мен әйтәм, әгәр дә син шул алар теге катнашалар бит. Беләсез инде теге Ющенко яклы шулар яклы булмасаң, мен әйтәм, мин килмим сиңа дидем. Шулай мазаклап инде. Шунасынан да Одессада кунак булып бергәндә бер абыем белән шул абыйга кунакка бардык. Алдан анда гарәп мәдәният йорты бар инде, шунда икенче катта анда инде гыйбадәтхана. Шунда кирдем дә алар миңа күп календарьлар бирделәр. Ул вакытта инде мин 40 ел бардым инде, бернәрсә булмады. Кирип киләбез, җинги үзе кочакланша, үзе карый кулында әллә бер коробка конфет алып килгәнме дип. Ну, ул вакытта инде мин беләсез бит, итмәдем. Акчасыз йөрдем янда, зар какшап. Ну, шуны карамастан безнең андагы татарлар, Киев татарлары кабул иттеләр. Анда вакытында шул теге беләсез бит бер бай татар Ахметовмы шул акчасына төзелгән анда бер йорт. Шунда безне чәй эчерттеләр. Кызык шундый мизгелләр булды. Анда һәммәсе урысча сөйләшә иде. Берсе бер малай Валентин дигән ислам дин кабул иткән дә Вали дип исем алган үзенә хатта. Шул мен әйтәм, ничек туганнар? Туганнарым ваемсыз ди, аларга ничексә дә ярый ди. Вот. Ну и инде алганнар да шулай. Менә бездә ди шушканың майы ди, ул нидә ди, холодильник савыткычта ята ди. Әйтә, мин аларга карыйм, утын кебек кабул итәм аларны ди. Менә шулай. Менә шул малай ислам дин кабул итеп, үзе шул мусулман булып йөри. Менә шундыйлар бик күп хәзер. Әле вакытында мин Екатеринбург шәһәргә барган идем. 9 елнымы бездә Татарстанда год спорта здоровый образ жизни дип атаганнар иде. Атадылар. Шуңа күрә мин кросс дружбы дип оештырган идем. Шунда барам, мәчеттә намаздан соң егетләр утыралар. Мин аларга бәйләнә башладым. Ник туган ана телендә сөйләшмисез дисәм, ул әйтә, без ди татар түгел, без урыс ди. Кайсылары хатта хатыннары белән ислам диненә кергән. Әле яңа гына авылыма кайткан идем, анда Татарстанда аларның шул бер керәшен хатыны беренче бер 8 баласымы Анна Тути дип йөртәм бияны. Шул бер малае, ике малай Татарстанга киткән. Шунысы берсе татар кызын алган, мусулман кызын. Хәзер авылда һәркайсы сөйли, ул ди, ниди ислам дин кабул иткән ди, бу егет тә ди, керәшен булса да. Шунасы бу миңа әйтә, менә ди мин ди родительский дин шул вакытта ди, әти-әнеңне искә алам, ул дөресме? Мен әйтәм, гөнаһы юк инде, рәхмәт дидем. Җәмәгать шуның белән килеп җиттек без, игътибар өчен рәхмәт. Вакыт булса тагы сөйләшербез. Менә шунда бүген килде, менә энем менән монда яңа йорты, бүген алар Коръән укыталар. Менә шушы элек аныкы булган иде, менә шиномонтажка дигән запчастлар кибет, мойка дигән һәммәсе аныкы булды. Уларны инде сатып җибәрде дә, инде хәзер менә шушы йортта тора. Менә яңа йорт җиткезделәр. Хаҗга җыйнала, Алла бирсә, ул ханымы белән теге Хәләҗевте белән ярты миллион һәркайсы акча табып барас киләләр. Хәерле юл алырга инде барса, исән-сау барып кайтырга. Менә бүген Коръән укыта, бүтән Казакъстаннан, менә Татарстаннан бүтән туганнар килде менә. Шул садакага мине дә чакырдылар. Менә инде Алла насыйп итсә, иртәгә мин
ул мине хатта Татарстанга хәтле апарып ташыйм дигән үз машинасы белән. Белмим менә ничек булыр, ну ансы да күңелле, анда әйтәсем килә, менә монда Чаллы шәһәрендә мәсәлән Чак-Чак авызга алып булмый хатта, ә менә монда Сарыкташ шәһәрендә татар чәкчәге бик тәмле ясыйлар, шунда җитештерәләр, бик тәмле казанлык шикелле, аннан да ашырып җибәрәләр. Аннардан да артык минемчә. Менә шунда бушы татарлар күрдегез ничек монда уңган осталар. Исән сау булыгыз, игътибар өчен рәхмәт.